шигъри драматургия бізде шигъри негізде трагик әсер, трагедия боларақ мейданға келген. Шулай болғаш біз өзінен өзі татар драматургиясында әлгі жанрларның формалашып бітуі һәм трагедия жанры нешік тұра деген сұрауға да жауап беру, іздеу қызықсында бітте керек. Бір яқтан қарағанда бірінші трагедия деп біз Зөлейханы салымыз Исхақиның. Gerçi olanı özü facia деп atı biləsiz indi. Lakin şu vaxtda əsərini oxub qarağaç, onu tragediya janrının birinci örnəyi deyib, otarğa mümkün farklı negiz бар деп aytırğa bular. İkinci yaxdan qarağanda tragik düşüncənin negizi, mənə biz aytqandək dostanlarda ol barыбыр, kimlərgədir toyanış negiz bulub turğandır. Dürüst, İsхақиның Зөлейхасы нәп татар халқының Береті Исхақи өзі де шуң білән бұршылған бітінде ол әлі християнластыру, шоқындыру көрініші білән бәйлі, һәм ол ауыртқан нұқта боларақ өзіне өзі мейданға шығаруын сұраған. Бұл трагедия нәрсе ол дегенге енді вуз тамамлаған кішілер боларақ барғызда жауабын білесіз. Аны мен бұлай деп әйтер едім. Міне ешқына қой бір bilgilemelerde de beklenmesi ol tragediya ol eserinin ahırı ölüm bilen tamamlana turgan eser. Bu büyük dürüst türgü bayılık neydi? Yani biz andi vakitte olgutlanğa kuyabız bitindi konfliktini. Yani konflikt eligi janrının türün, karakterin bilgili. Hem bilgiliyinde ikinci mühim düşünce ol pafos, tragik pafos. Faciğalilik pafısı tragik eserlerinin negizine yata. Şuna шығып қараған вақытта мен трагедияны былай деп aytırdım. Qarşı yok, yani күрәшүче yok, konfliktның iki yağında bitinde iki yağ bular. Hem anın bir kodigine misалы, hatta klassik örneği bulup tura, Fəthi Birnaşның Tahir Zöhrə tragediyası. Kimdir okuy başladı mı, okumadınız mı? Sen okudun ahire bugün gördük. Işırak durarıştığını kuruştege okup qorağız. Qadir аңа тоқта ezine тоқталған вақытымызда bitirmeyken. Yani күрәшүче, қаршылыққа күрәшүче яқларының қайсы да болса юққа шығу, үлу білән генә тамамлана алау. Бұның үшін қобатлап етеміз біз. Ғалия Бануның барыбыз да біле. Халилнің өлімі білән тамамлана. Lakin biribizde onu bu tragediya edip etmeyiz. Eser turunda. Ol, Ғалия Бану, Halil için tragediya ol, şahıs tragediyası ol. Lakin eserinin janrı tragediya tugul. Çünkü qarşı yoqlar Halil'nin ölümü dürüsürek bu şartta ol, qaysı olsa bir yoqның yuqqa шығуына ketire turgan sebep tugul. Ol ışraqlılık. Halil'nin әлгі христиан психологиясы деп mi? Өзге психологиясы деп mi? Бұл дегенде misal eserini ol etик pistolетін ташламыйша кісесіне тығып қойырға, қойла болса алып ырғытырға мүмкін еді. Уақыттағы исен қалыр еді күбек. Белгілі әдәбиетіге бәйдейінде алай біз бұлай болса, тегілей болса деп шарт фиғыл білен сөйлей алмайбыз. Уйланыр өшін етем яны. Яғни ешқына ұшырақлылық әлігі өлімге, фажиғаға кетірген себеп түрлі болырға мүмкін. Мұнда деп екен. Әміне Тахир Зөһрәні алып қарайбыз екен. Анда Тахир белән Зөһрә бір яқта, һәм хан власты икенче яқта екен. Һәм хан инде Тахирны түбән чыгышлы вәзир улы буларак үзенең кызына хан властына тиң түгел дип санап, аның белән теге мәңгелек дошманы рәвешендә каршылыкка кергән икән. Аны инде дустым, әйдә булай итик әле дип кенә килештереп булмый. Бу конфликт шундый, ул я хан власты юкка чыгырга тиеш, я Тахир белән Зөһрә юкка чыгырга тиеш. Башкача бу каршылык хәл ителә алмый. Менә ничек күзәтергә әле теге Халил үлемендәге кебек ышраклылык килеп кирде дип нәрсә әйтергә мөмкин? Андый бер була алмый. Ханның
Ярар инде сен аларны кичер инде, гафу ит инде дип кенә ханны бу әйбердән кире кайтарып булмый, чөнки бу шарта хан ул власть, ул стена, ул кара көч. Һәм аны ул инде сүз белән генә аны кире якка фикерен үзгәртеп булмый. Ягъни трагедия дигән вакытта мин көрәшүче якларның кайсыларса берсе юкка чыгу. Әлеге конфликт ул инде тирән киң булырга мөмкин һәм тиеш дөресрәге. Ләкин кеше үлеме төп сәбәп булып тора алмый дип мине әйтәсе килә иде. Икенчесе инде билгеле моңа тагын бер әйбер бар. Менә бу безнең шигъри формада язылган әлеге Фатхи Бұрнашның бу әсәрен алып карыйбыз икән, романтик төсмерлелек, романтик пафос килеп керү. Дөресрәге, менә бу трагедияның үсешендә, гомумән дөнья әдәбиятында да сез классицизм чорын хәтерлисезгә, карасыз Шекспирның атаклы Гамлетын яисә Король Лирларын. Аларда да нәкъ менә трагедия ул дәврдә югары высокий жанр, югары жанр булып саналган. Комедия түбән жанр булган. Һәм менә шигъри трагедия шушы үзенең югарылыгын, бөеклеген дип әйтимме, саклаурга тырыша кебек тоела миңа. Алдагы елларда язылган, аңа инде без буны өлгерә алмыйбыз, Илдар Абыгузиевның әсәрләрен алып карасагыз да, ул әлеге бөеклек, пафос шушы дәрәҗә саклана. Карагыз аның Очты дөнья читлегеннән Тукайга багышланган шигъри трагедиясен. Тукай халык улы буларак бирелә. Һәм аңа каршы көч ул әлеге явызлык дөньясы. Тукайга каршы куелган. Яисә аның соңгы төн дигән Муса Җәлил турындагы шигъри трагедиясен анда да шигырь белән язылган. Илдар абый өчен тагын искә төшерегез әле. Әсәрләрен тагын ил турында, югалган ил турында, дигәне, су астында калган, нәрсә су астында кала әле ди. Әйе. Менә шуңа багышланган шигъри трагедиясе бар Илдар Абыгузиевның. Кызыклы, гыйбрәтле. Шулай караганда да, инде менә әгәр дә без бүгенге соравыбызга якынрак килеп, Фатхи Бұрнашка, менә мин әле икенчесен әйтмәдем, Хаят Акташның Җир уллары трагедиясен карагыз. Җир уллары трагедиясе менә китабында да бар иде. Мисал өчен укып килеп, әсәр турында сөйләшергә дә мөмкин. Дөрес әсәрне аңлау шактый җиңел һәм аның турында әлеге үткән 100 ел вакыт эчендә 21 елда язылган, димәк киләсе елга 100 ел була икән Җир уллары трагедиясенә. Сәхнәгә дә бәлки куелыр. Гаҗәеп катлаулы әсәр. 20 төрле генә фикер ишетәсең. Еш кына бер-берсенә каршы булган фикерләрдә. Дингә каршы совет чорындагысын чамалыйсыз инде. Динне, Алланы кире каккан әсәр дип табылса, бүгенге көндә инде без аны кеше рухын, кеше азатлыгын яклаган әсәр буларак кабул итәбез. Икенче яктан, менә Җир уллары трагедиясенә бәйле булган мәгълүматны белән танышкан вакытта мин шуны күрәм. Хаят Акташның алдарак чорда язылган әсәрләрендә моңа әзерлек бара. Карагыз, аның бит Гомән Такташның беренче иҗатының романтик икәнлеген беләсез. Без аны бик әйбәт белән өйрәндем дә багаясың. Диплом шулмамсыз? Юкмы? Ләкин теге вакытта укулар оештырып йөргән вакытта өйрәндегез бит инде. Хәтерлим аны. Әлбиттә да катнашырга туры килгән иде. Теге пассаж бинасындагы искәрчеләр инде. Аның Газраилләр, күктән сөрелгәннәр кебек шигырьләре, Янар таулар, Такташ шигырьләре һәм әлеге шигырьләрдә урын алган образлар, сурәтләр, алар Җир уллары трагедиясендә бик иркен кулланылалар. Шул вакытта ул бигрәк тә Яһуд динендә Тәүрәттә урын алган Хабил белән Кабил каршылыгын, яисә алар фаҗигасын файдаланганлыгын күрәбез. Адәм
Уллары икесе дә бер-берсен үтерәләр. Кабил Хабилне үтерә, көнләшеп, Әкълимәдән көнләшеп, кабат инде үзенең зур хатасын аңлап, һәм бу үлем юлының аңа бәхет шатлык китермәячәген аңлап, үзенә үзе ул да кул сала. Һәм бында сүз сынапта Кабил трагедиясе генә түгел, гомумән җир уллары трагедиясе буларак, инде ул шәхес иреге, шәхес азатлыгы һәм әлеге ил, дәүләт, шул чор җәмгыяте турындагы уйлануларга алып чыга. Такташында аңлавы, Такташында җиңел булмаганлыгын тоясың. Бер яктан ул әнә шул әйберләр турында язып килде. Икенче яктан инкыйлаб 17-18 елларда 20 еллардан башлап инде дингә каршы көрәш, дәүләт сәясәте, һәр җирдә кызыл байрак һәм Аллага каршы сугыш акшам дигән, муллаларны себереп түгәм дигән лозунглар. Такташ шул вакытта әсәр язырга алына. Билгеле көндәлек ул укып торган, ишетеп торган әлеге сәясәт аңа да билгеле бер йогынты ясаганлыгын тоясың, аннан да котыла алмаган. Менә шул рәвешле аның идеясе кем ул? Бер яктан әйткәнчә мин китирән керми, чөнки истәлеген бик белмисез, мин әйтеп кенә киттем инде. Сактан сюжеты, син әйтәсең, мин әйтимме, сюжетында Әдәм уллары Кабил белән Хабил бирелә, һәм аның тагын өченче бала инде Әкълимә. Һәм Әкълимә белән Кабил бер-берсен яраталар. Ләкин Кабил үзеннән үзе риза түгел. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп карый, Әдәм җир балалары бит ачлык, ялангачлыкта. Менә минем яратканым Әкълимә дә шундый хәлдә ярдәм итте. Аллаһ Тәгалә ярдәм итми. Шуннан соң каргый, Алланы каргый. Һәм канун дип бирелә инде ул аңа шундый үч алып аннан дип әйтим инде, аның сөйгәне Әкълимәне Хабилгә яраша, туганына. Ләкин үзара яратышкан егет белән кызны дип аерды ул. Һәм бу инде Кабилне шундый хәлгә китергәнлеген аңлыйсыз. Бик югары пафос, роман төшенерлек, дини, мифологик сюжет бит. Һәм шул вакытта аның каршына килеп чыга идея. Ул инде Газазил, Иблис төшенерендә бирелә. Әнә син күрәсең еракта ди, бәхетле ил. Мин сиңа бәхетлеләр илен күрсәтәм. Әйдә шунда ди. Кабил риза була яза, башта әйткәнчә. Һәм менә бу хәзер инде сөйгәне Әкълимәне Хабилгә ярашканнан соң идея тагын килеп чыга да, күрәсеңме, синеңчә берәр дә булмый. Монда җир тормышында үзеңнекен яулап көрәшеп алырга кирәк дип, урланган хәнҗәрне аның янында калдырып чыгып китә. Үзе белештермәс хәлдә сөйгәненнән нә булган мәхәббәт хисеннән тетрәнгән Кабил әлеге хәнҗәрне алып чыгып китә һәм юлына очраган беренче кеше буларак үзенең туганы Хабилне аның Әкълимәсе ярашылган үтерә. Шуннан соң инде Әдәмнәр, Хава әтисе, әнисе, Әдәм әтисе, Хава әнисе дип бирелә, кешеләр Аллаһыдан аны ярлыкауны сорыйлар, ләкин инде чигенергә урын юк. Һәм Ходай Тәгалә Әкълимәне дә үз янына ала. Ул да мәңгелеккә китә. Шуннан соң инде Кабил өчен аның Хабилне үзе үтерде туганын, сөйгәне канун алып китте күккә. Инде ул калмый, әйтте инде ул үзе чәнчи. Шуннан соң идея килеп чыга да, күрәсез, җирдәге тормыш бик авыр. Әгәр дә аны үзгәртергә кирәк, күктә әлеге явыз Алла булса, җирдә башка Алла бар. Якмаса шулаймы? Дигән юллар белән әсәр тәмамлана. Хәтта соңгы 2 юлында аңлатуда галим гөләмә арасында да күп төрле бәхәсләр бар. Мин әле дөрес уйлап кына куйдым.
теге бу әсәрләргә хәзер менә бүген генә кичә генә тукталырга кирәк булса дип, яисә сорасагыз дип, исемә төшерим дип. Чөнки бу сораулар белән минем дә соңгы вакытта шөгыльләнгәнем юк икән. Уйлап куйдым, Миләүшә Хәбетдинова бар бит әле безнең, чөнки Миләүшәнең диссертациясе Ходый Такташ буенча. Һәм ул җир уллары трагедиясын тикшерде. Мин авторефератын укыган идем, хәтерлим, ләкин диссертациясын укыганым юк. Менә хәзер шуны укысым килеп китте. Әлеге ул җир һәм күк һәм җир аллаларын Миләүшә ничек аңлатты икән дип. Хәтеремдә аның идеясын ул авторефератта кыска гына языла, моның кадәр генә аерым әсәр турында бер абзац кына урын булмагач. Яртмасам ул идеяны романтик күзаллылык, киләчәк дөньяны романтик рәвештә күзаллаучы буларак дип тәкъдим итә кебек. Совет чорында инде аны совет идеологиясе дип, җәмгыять дип, бәхетле җәмгыять, совет һәм коммунист җәмгыять төзибез бит, шуңа омтылабыз бит дигәннән чыгыбрак аңлату бар иде. Ничек кенә булмасын, менә бу ике әсәр, әйткәнчә Фатхи Борнаш һәм Ходый Такташ әсәрләре шигъри трагедиянең бер-берсенә һич кенә охшамаган ике тармагын нигез салып калдырганнар икән. Фатхи Борнаш әйткәнчә, тулысы белән романтик әсәр. Менә килгәч тә беренче сүзебез иде бит, Нәфисә белән шуннан башладык та, кулда күргәч. Андагы романтик пафос, андагы төсмер сүрәтләр, геройларның хис кичерешен, Тахир белән Зөһрә кичерешләре, әлеге мәхәббәт уты, анда инде мин сине яратам, гына була алмый. Ул шундый төсмерләр, шундый җитди буяулар белән бирелгән ки, әлеге мәхәббәтнең әллә төсмерләре һәм бөтен катлаулыгында, төрлелегендә бу геройларның бөтен җанын, тәнен биләп алган дигән фикергә китерә автор. Шундый тел байлыгы, сүз байлыгы, сүрәт байлыгы, һәр шигъри тизмә анда я символ, я метафора, я берәр чагыштыру белән эпит рәвешендә киләдер кебек тоела. Шуңа күрә Фатхи Борнашны аерым әсәрләрен укыган очракта да бу әсәр эзлекле сюжетка салынып бирелгән. Тагын шунысы бар, аның бит әле язылу тарихына күз ташласак, башлангычы кая кайтып кала, Тахир Зөһрә сюжеты каян килә? Бабахан Тостаныннан, Сәйядинең. Хәтерсезме, урта гасырны әйттем бит, Сәйяди Бабахан Тостаны. Бабахан Тостаны ул, ләкин аның эчкәлеге бит Тахир Зөһрә сюжеты, Алла бирде хан турында. Хәтерсезме икән, аңлатылган инде. Күптән укылган әсәр. Мин инде филологларга мөрәҗәгать итү беренче чиратта. Укучыларга дип әйтәм. Икенчесе, әлеге достан жанры татар әдәбиятында 19-нчы йөздә бетми бит ул. Ул бер тармак булып килә. Теге реалистик әдәбият чыгып, бу Саак Езаданың Хисаметдин Миллалары, Фатих Кәрими, Захир Бигиевлар, алар бит хәзер мәгърифәтчелек әдәбияты, ләкин реалистик әдәбиятны үстереп киттеләр. Бай тармак булып. Шигъриятта әле дини әдәбият зур көч белән бара. Гали Шөкрый, Акмулла, Газизә Самитовалар, беләсез. Карагыз сез, достан жанрының юка гына, сукмак кына барып калган. Әхмәт Уразаев Кормашый, 19-нчы йөзнең икенче яртысы, ятмасам мин 68-нче еллар тирәсе кебек, 1800 шул тирәләре вакытын кутармый дип куркам, язылган әсәр Тахир Зөһрә кыйссасы дип атала ул. Нигездә шигырь белән язылган, кайбер урыннары сүз белән, проза белән. Ягъни ул урта гасырдагы достан традициясен дәвам итә. Менә бу әсәр инде Фатхи Борнашныкына күпкә якынрак. Чагыштырып карасаң, өчесен Бабахан Достаны, Әхмәт Уразаев Кормашыйның Тахир Зөһрә кыйссасы һәм Фатхи Борнашның беренче шигырь трагедия дип карыйбыз икән аны. Тахир Зөһрәне, өч әсәрне сюжет килә, ләкин инде алардан файдаланса да, фикере калса да, сюжеты калса да,
әлеге тарихи фаҗигале мәхәббәт тарихи бит сюжеты. Инде өр-яңа әсәр. Тулысынча шигырь белән, һәм инде шигъри юллар, егет кызның мәхәббәттә аңлашуы булсын, хан белән ханчамы ул, башкалармы ул, бик кызыклы. Интрига әйбәт үстерелгән. Нәкъ урта гасыр романтикасында каршылыкны тәшкил итә. Таһир белән Зөһрә арасына керүче кеше гарәп. Гарәп ул әлеге сарайда хезмәт итүче кол. Авторына гарәп дип бирә. Ягъни аның кол булуына, хокуксыз булуына күрәсе игътибар итә ул. Бәлки теге читтән килүенә нисбәтле. Мин төптөгәл менә хәл уйлап торам, ни өчен гарәп дип аталды икән дип. Хәтерләмим. Әйткәнчә, соңгы вакытта әсәрне укымагач, җинтекләп онытылгандыр бәлки. Бер яктан гариплек тә килеп керми микән? Гариплек ул читтә бәхет эзләү дигән сүз бар иде. Хәтерегездәме? Урта гасырда. Бу кеше герой гариплектә йөргән, читтә йөргән, бәхет эзләп йөргән дигән. Хәтерегездәдер кызлар. Аның белән охшашлык бар. Бәлки бу очракта да читтән бәхет эзләп килгән кеше, бәлки килеп монда кул буларакмы, яисә хезмәтче буларакмы сарайга алынган кешедер. Кыскасы, Зөһрәне әлеге гарәп яшьрен ярату белән ярата. Бер кеше дә белми аны яратуын. Ләкин автор әлеге гарәпнең дә күңеле җаны барлыгын, аның да мәхәббәт утында януын, йөрәкләренне пәрә-пәрә яндырдың дигән сүзләрне бу гарәптән дә әйттерә. Автор Фәтхи Борнаш. Әсәр ахырында Зөһрәне үлүен күргәннән соң гарәп тә үзен үзе чәнчеп үтерә. Мәхәббәт пишмагы анда шулай килеп чыга. Таһир Зөһрә, берсе хан кызы, берсе вәзир улы, өченчесе гомумән кол дип әйтим, яисә сарай хезмәтчесе дип әйтим. Кызыклы сюжет үзенә караганда. Автор шулардан үстерә. Тагын берсен әйтим, менә әгәр дә кызыксынып укысагыз, билгеле бу очракта инде мәгълүматлы сиздер теге әсәр геройлары, аларның пьеса буларак эшләнеше турында тагын алдагы күпмедер вакыттан соң мин белмим сезнең эш тәртибен планын туры килсә дип әйтәм инде, фикер алышырга мөмкин булса, әсәрнең язылган вакыты үзенчәлекле 17-18 ел аралары, хәтерем ялгышмаса 18 ел башында тәмамланды дип әйтә бу янә автор. Идеал җәмгыять үрнәге бирелә. Гөл патшалыгы. Таһирне патша гафу итеп сандыкка сала, ләкин барыбер үлемгә дучар итә. Үз кулым белән үтермим ди. Ләкин син ул безнең илебездә, безнең монда булырга тиеш түгел. Мин аны кичерәм, ләкин сандыкка салып дарьяга агыза. Сандыкны биклиләр, агызалар. Һәм Таһир сандык белән икенче бер патшалыкка барып җитә. Аны өч кыз коткара, бу гөл патшалыгы. Авторга кыска гына вакыт бирә инде. Монда идеал җәмгыять. Аларның патшалары, ханнары буламы, кайчандыр хәтта көткән. Бүген инде ул патшалык итә. Халык идеясе бит, гап-гади халык теләге, хыялы дип әйтим инде, тормышка ашырылган бит инде. Һәм әлеге гөл патшалары кызларын коткарганнан соң Таһирга анда калырга кушалар, ләкин ул калмый. Берәребезне сайла диләр хәтта. Юк ди, минем күңелем Зөһрәгә бирелгән, мин аны янына кайтам. Үзенең үлемен белә торып, Нурхан Фаттах итесва акатырырда яртмасам язган иде бугай. Аның тотышы сөйгәне аппакны эзләп китә бит әле ерак җиргә. Анда ул утка карап очкан күбәләктәй тотыш үзе белмәгән, күрмәгән җирләргә сөйгәнен эзләп китте дип. Утка очкан күбәләктә булгач инде, димәк, үлемгә үзе дучар иткән мәгънәсендә. Шул искә төште бу очракта да. Бunda da indi. Çünkü ул романтик пафостан сугарылган мәхәббәт дастаны һәм Таһир инде сөйгәне янына кайта алмыйча булдыра алмый. Әсәрнең бөтен пафосы, бөтен каршылык конфликт шуңа хезмәт иткән. Һәм кайтканнан соң инде әйткәнчә кул гарәп күрсәткәннән соң тотып алалар. Һәм билгеле инде патша аны, хан аны инде үлемгә турыдан-туры үлемгә башын
кесүгәме? Шуңа димәк, башын кесүгә хөкем итәләр. Менә шундый кызыклы, дип әйтим инде, пафослы әсәрләр билгеле бүгенге көндә бу әсәрне сәхнәгә куеп булырмы дигән сорауга җавап биргән вакытта кыенсына. Сәхнәгә куеп булыран. Икенче яктан сюжеты бүгенге укучы өчен артык гади булып, бик тиз беренче күренешләрдә үк ахырын тәмамлануын сиземләргә мөмкин булган әсәр кебегрәк яңгыраш алмасмы дигән шикләнү дә бар. Икенче яктан ул бераз гына операга да охшап китмиме? Чөнки сюжеты артык куе түгел аның. Тармакланулар юк бит. Геройларның бер-берсенә булган мәхәббәт аңлатулары шактый сузылган, ятшар биткә сузылган монологлар китә. Сәхнәдән андый монологларны сөйләү аңлашыла, бәлки кече залда уйнап карарга да буладыр.